Selam dostlar, efirde müzikal koyma hit parады hem sizin bilen min Aysal Oliron. Şulay itib jeyge de oyak bastık, Allah'a şükür. Biz elbette ondan nidir ümit itebіз, özübіз şey yol iterge, nidir işlerge planlaştırabız. Tatar istradası yıldızları da iskerme tügül. Jeyge alar big zor maksat hıyallar bilen kilip kire. Hazır barısında tefsilep sülep giterimin. Gittik. Еңілі хит парадтағы өзгерішлерге көз салайық. Әр вақыттағы шауымгешліктен 2 жерші түшіп қалды. Алар орынына кімдер келіп кірген соң? Біріншісі білән хәзірік таныштырам. Қара көзлерін жыры білән 15-ші орында Марат Яруллин. Yaratkanım bəgirimi güzelim. Sinen başka günümü günde dügün. Sinin için üzle üzegin. Seni yaratıp mine duyamım. Göz aldımda her çak izlerim. Senin güleşma duru karaçların. Unutulmaz kara güzelim. Seni yaratıp mine duyamım. Göz aldımda her çak izlerim. Senin güleşma duru karaçların. Unutulmaz kara güzelim. Tiksin yine minim yüreğimde. Başkalarga uğrunu yuğanı da. Minim için bari minim için. Sen tuğansın yaktı dünyada. Seni yaratıp mine duyamım. Göz aldımda her çak izlerim. Senin güleşma duru karaçların. Unutulmaz kara güzelim. Seni yaratıp mine duyamım. Göz aldımda her çak izlerim. Senin güleşma duru karaçların. Unutulmaz kara güzelim. Benim mehabetim güçlü yalkın. Suyuk hissi dolu yürekke. İsminlik baba baba deydim. Ul bitmenim yar su yürekte. Seni yaratıp mine duyamım. Göz aldımda her çak izlerim. Senin güleşma duru karaçların. Unutulmaz kara güzelim. Seni yaratıp mine duyamım. Göz aldımda her çak izlerim. Senin güleşma duru karaçların. Unutulmaz kara güzelim. Хит-парадқа bu атнада келіп керген тағы бір жерші Роза Мустафиева. Аның жеге болған 3 планы білән танышыйк әле. Біріншіден, Роза ханым өзінің туған яғы Самар өлкәсенә, әти-әнисенең каберләре янына барып кайтырга җыена. Икенчедән, шатланам җырына төшерелә башлаган клибын тәмамлау да планда тора икән. Сүз уңайыннан, җырчы бу очракта тулысынча режиссер, сценарист, монтажер кыскасы клипмейкер вазыйфаларын үз өстенә алган.
Һәм өченчедән шушы көннәрдә 2 яңа җыр яздыра башлаган икән. Бик тиздән аларны радио алгычлар аша ишетә алачаксыз дип сүз бирде Роза ханым. Әлегә ана сагашы җырына төшерелгән клибын карыйк. Күзін алымай ана таң атқаншы керефек bakımay bu Яшьлек иткән ғазиз бала кая Бер нәрсә дә эшләп булмый шул Әни дигән сүзне bir ишетер өчен бире ана йөрәк өлешен баласы кайтып юата да алмай сыйпап чәчләренең көмешен Sünnet bargan kümerge bek Yalğız üte ana ömürü Anıkları işik şakınmazlar Göterge yok bala şadlığa Taşıncayin her gün Küpürlerine uzak Bala payı yana bara Aziz balam deyip Endeşse de ana Jiller güne yava birer Aziz balam deyip Endeşse de ana Jiller güne yava birer Jiller güne yava birer Balasın üzülüp sağıngan Дамир Занатольның планнары яшьләрский. Беренчедән рәхәтләнеп ял итеп алырга җыена ул. Чөнки үзегез беләсез, җәй бик кыска. Су кыйнып, кояшта кызынып алырга күп дигәндә 2-3 ай вакыт бар. Шуңа күрә бу форсатны Дамир ычкындырмаска тырышачак. Аннан соң әлбәттә авылга кайтыну да максатлар исемлегенә керткән. Сүз дә юк, планнар шәп. Иң мөһиме җәйе кояшлы булсын. Ә без дәвам итәбез. 13-нче урын. Синди пиқыдан уянам Синди бүтә көнемдә Сандуға жырынан ытқан Матур сүзләре телемдә Моң шишмәсе күңелемнең Моң шишмәсе жырымның Син уяктым аягыды Минем бәхет ярымның Моң шишмәсе күңелемнең Моң шишмәсе жырымның Син уяктым аягыды Минем бәхет ярымның Син булганда парканатлар Гүя минем миңемдән Кояшым булып балкыйсың Тормышымның күгендән Моң шишмәсе күңелемнең Моң шишмәсе жырымның
Син уяктым аягыдың Минем бәхет ярымның Мұң шишмәсе күңелемнің Мұң шишмәсе жырымның Син уяктым аягыдың Минем бәхет ярымның Лилия Хасмулованың бүтін қиялы сессияны ябу. Башқасын уйларға вақыты да, тіләге де yok. Сессияның нәрсе екенін біләбіз инде, шыннан да аннан құтылмыйша бір ішке де тұтынып болмай. Имтихан жүрішілерінің хәммәсіне де уңышлар тілек, һәм Лилияның өзіне сөз берегелі. Күрәсіндір көңіл ялағанын Яшьләр кипкән хәзер күзләрдә Тырышмагыз инде юаталмый Нинди генә җылы сүзләрдә Ак күбәләк булып тәрәзәгә кунып Читтән күзәтәсең сакына Мин риза барсына Біразға булса да Яныма син жаным кайтқына Әйтелмичә калган сүзләр бардыр Яшеренгән хисләр йөрәктә Тормыш йомгакларын сүтүләр Ялгызлыкта авыр бигрәктә Ак күбәләк булып тәрәзәгә кунып Читтән күзәтәсең сакына Мин риза барсына Біразға булса да Яныма син жаным кайтқына Илдар Ахматовның планнары уңыш белән бәйле. Ягъни җырчы егет яздан утырткан яшелчә, җиләк-җимешләрнең яхшы гына үсеп, мул уңыш бирүен тели. Авылга кайтып әти-әнигә булышу Илдар Ахматовның җәй көненә түгел, ел әйләнәсенә куелган зур бурычы. Тик җәй көне эше күбрәк, мал туарга еллык пешән әзерләү генә дә не тора бит. Кыскасы, хыяллар изге. Барлык ниятләрең дә тормышка ашсын, Илдар. 11-нче урын. Син дигәндә әзер барсына Алларына басып күзеңә кара Яратам дип әйтәм каршыңда Барлап барып гомер елгасында Йөзгән кебек булыйк кимәдә Мәхәббәттән бәхет ташып торсын Гомер көзе безгә җитсә дә Синең өчен назлар ташый җанда Менеп китәм биек үрләргә Гомер буе сине яратырга Сүз бирәмен шашып сөяргә Барлап барып гомер елгасында Йөзгән кебек
ашыттырсын Ғымыр көзі бізге жетсе де Фәрит Низамиев та үз алдына бик зур максатлар куйган. Беренчедән, тулысы белән ураза тотырган ниятли. Икенчедән, концертларга әзерлек эшен башлаган. Өченчедән, клип төшерү турында хыяллана. Тик шунысы бар. Әлегә Фәрит клипны нинди җырга төшерәсен тәгаен генә белми. Җырлар арасыннан берсен генә сайлап алу авыр икән ул дип уртаклашты җырчы. Бәлки 2 клип төшерерсең. 2 җыр сайлавы һәрхәлдә җиңелрәк булырга тиеш. Син, Фәрит, бу хакта уйлыйтыр, ә без онлыкны ачып җибәрик. Kızlarıp laysken jilik keylerine şeş tuzgıta deyip bilmedik Koyağına barasak ni göresek de kışı küldürüple yürümedik Balanların ağına kapakan idim Karlar yağıp gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Balanların ağına kapakan idim Karlar yağıp gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Oturdum la büyük yar şiddine Sunun ağışlarını görmege Yazganlarına bulsa ireşirimiz Şeşkeylerini şeşike ürmege Balanların ağına kapakan idim Karlar yağıp gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Balanların ağına kapakan idim Karlar yağıp gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Şanam ömür itülerge para bulur Җәй көне гадәттә нәрсә эшләргә хыялланалар? Әлбәттә, ял итәргә. Илебезнең 80% халкы әнә шундый уйлар белән яши. Шул вакытта тулысы белән бакча эшенә бирелергә теләүчеләрнең дә саны аз түгел. Ә менә кояшлы кызу көннәрдә офиска бармас өчен кайберләр хәтта акча түләргә әзер. Һәм аларны аңлап була. Тынышу бүлмәдә кемнең утырасы килсен. Менә Раниф Вахидов та 15-тә эшли алмас идем ди. Бүген җырчы 9-нчы урында. Күпме еллар кичәм инде сагыш диңгезен Сине югалтып йөрим мин кичен көндезен Ай кояшта булсаң да барыбер тамашакмын Күккә ашып үземдә йолдызда янашакмын Ай кояшта булсаң да барыбер тамашакмын Күккә ашып үземдә йолдызда янашакмын Кешкенә югалтып йөрим Табылыркән табылы инде үзеңне күрим Ай кояшта булсаң да барыбер тамашакмын Күккә ашып үземдә йолдызда янашакмын Ай кояшта булсаң да барыбер тамашакмын Күккә ашып үземдә йолдызда янашакмын Йөрисең сөеклем бер генә күрен Күрү белән әйтер идем йөрәгем серен Ай кояшта булсаң да барыбер тамашакмын
Көкке ұшып өзімді Yıldızda yanaşakmın Ay kıyaşta bulsam da baribir tamaşakmın Көкке ұшып өзімді Yıldızda yanaşakmın Ерке үз планнары хакында артык җәелеп сөйләмәскә тырыша, шулай да бер-ике хыял максаты белән уртаклашып алды. Беренчедән, изге Рамазан аенда балалары белән әниләренә кайтырга җыена икән. Июль аенда исә Сабан туйлар чоры белән бергә җырчы халкының урак өсте башлана. Димәк, бик күп чыгышлар көтелә дигән сүз. Спорт белән шөгыльләнүгә дә күбрәк игътибар бирергә иде дип сөйләп алды җырчыбыз. Вакыт кына җитсен булганнан бар да була диләр бит. Барына да җитешергә язсын дигән теләктә дәвам итик. Иркә һәм аның сыналган мәхәббәтен җырына төшерелгән клибы 8нче урында. Yaratışkan yerlere bulla, bulla bir can bullalımay, bulla bir can bullalımay. İki olma, iki gel, iki akışınla bel, iki ayrılmaz kanat. Mini seni yaratam, yarat, mini canım yarat. Yürek tügülü min musayın, yaratam diye. Mühim yaratuğun bilen mine hürmet ettiğin, mine hürmet ettiğin. İki olma, iki gel, iki akışınla bel, iki ayrılmaz kanat. Mine seni yaratam, yarat, mine canım yarat. Ayıplı bulgan şak bulla, sabır kişi tabasın. Yat qarashlardan meni saqlab qolasın, meni saqlab qolasın. İki olma, iki gel, iki akışınla bel, iki ayrılmaz kanat. Meni seni yaratam, yarat, meni canım yarat. İki olma, iki gel, iki akışınla bel, iki ayrılmaz kanat. Meni seni yaratam, yarat, meni canım yarat. Рөстәм Галиев җәй көне кул кушырып утыру ягында түгел. Кайда ничек эшләп була, һәммәсенә дә өлгерергә тырышачак. Сабан туйларда чыгыш ясаулар, туй юбилейларга чакырулар күп булсын иде дип хыяллана ул. Һәм инде җиң сызганып эшләгәннән соң гына бер яхшылап ял итү ягында карар иде. Рөстәмне ял иттерәбезме, юкмы аңлаугызча, моны сезнең белән без хәл итәбез. Бәйрәмнәрегезгә дәшсәгез, бәлки җырчы егетебезгә дә бераз ял тәтер. 7нче урын Рөстәм Галиев. Yıllar o'tgandan so'ng uchrashdik tavga topqir, sen hozir bit o'zgargansan, o'zimligingni topding. Yillar yomon o'zgardi, yurak hislarim so'nadi, yolg'iz boshim yasharga, yuragim endi ko'ngli. Yillar yomon o'zgardi, yurak hislarim so'nadi, yolg'iz boshim yasharga, yuragim endi Gözlerinde bir sağışı var, gözlerinde bir kımın su. Anlamışa oturamın, ni köngülümü de buruşu. Yıllar yaman özgerdi, yürek hislerim söneri. Yalnız başımı yaşarga, yüreğim indi köngüle. Yıllar yaman özgerdi, yürek hislerim söneri. Yalnız başımı yaşarga, yüreğim indi köngüle. Yaşligimini sensiz yaşay almadım, kaderimni bilemişe uzun beni taşladın. Yıllar yaman o'zgardi,
mahşerge Yüreğiminde güngede Elmira Süleymanovның ең зур хыялы ендәге дөресрәге йокы бүлмәләрендәге ремонт эшләрен төгәлләү. Монысы булды бер. Икенчедән, ирнең җәйге ялына туры китереп, диңгезгә баруны оештырмакчы. Өченчедән, Эльмираның бик күп яңа җырлары җыелган. Аларны яздыру шулай ук бу җәйдә эшләнәсе эшләр исемлегенә кертелгән зур максатларның берсе. Нәрсә дип әйтик инде? Ремонтны исән-сау йөреп чыгып, диңгездә коенып кайтып, бөтен яңа җырларны да яздырып бетерергә язсын сиңа Эльмира. Уңышлар, бары уңышлар телибез. Sandıklar açtım da taktım yaşlığının külmegin Kuluma aldım uyga kaldım tulaştı küngillerim Yıllar ötken külmegimini giymegenimin de kebek Yaratılgan şaklar bulgan siymegenimin de kebek Yıllar ötken külmegimini giymegenimin de kebek Yaratılgan şaklar bulgan siymegenimin de kebek Barasam da külmegim sıymas indi Şul külmekte şoklarımna baytarıp bulmaz indi Külmegim taman idi Seni yanımda şak idi Seni yanlarımda şak idi Bəxtlərim var idi Külmegim taman idi Seni yanımda şak idi Seni yanlarımda şak idi Bəxtlərim var idi Külmegimnin tatılarım yuğdum bitmegen iken Üttü bitti degen idim yoksul bitmegen iken Bir de bitmi ütmi turgan kiyserim bulgan iken Janıga yatması yaralar bilen gümürler uzgan iken Bir de bitmi ütmi turgan kiyserim bulgan iken Janıga yatması yaralar bilen gümürler uzgan iken Мөнир Рахмаев бу җәйгә грандиоз, юк, бик грандиоз планнар белән килеп керә бит әле. Баксаң, җырчы егет бу җәйдә өйләнмәкче була. Тик бер зур проблема бар. Әлегә Мөнир кемгә өйләнәсен белми. Бәлки киләчәктә Рахмаева фамилиясын йөртүче син булырсың, кем белә. Бу очракта барлык гүзәл затларның да шанслары бер тигез. Шуңа күрә уйлагыз, кызлар, уйлагыз. Мондый егетне қолдан ычкындырырга ярамый. Мөнир Рахмаев бүген хит-парадның 5леген ачып җибәрә. Әйтерсеңлә күзгә карап Хушлаша кебек яшьлек Ә күңелдә булган дәртем 18дәге кебек Ә мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30га йөрәк калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, дуслар булганда Ә мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30га йөрәк калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшьлегемне һич бәрәсем килми
Достар, бүгін 4 июнь күні эстрадабызның танылған блондинкасы Ландыш Нигмаджанованың туған күні. Ландыш, барлық тамашашылар исеменнән сине шын күңелдән туган көнең белән котлыйм. Яңадан яңа җырлар, матур клиплар, тамашачы мәхәббәте телим үзеңә. Якыннарың сине сөендереп торсын, балаларың өчен шатланып, горурланып, һәр көнне елмаеп яшәргә язсын. Бәхетле бул. Min sina süygenim üzülüp janattım Yağımlı qaraşı Şu alta uyları Düze battım Tuttur yüreğime suyuğu Hazirinde Uz-üzüme taballim uğrım Düze battım Tuttur yüreğime suyuğu Hazirinde Min bitinin mehabetin kılım Şuraya bir dostlar Kal canım Kumilde saklanıp mengige Güllerde suyuğum Eğlengenim eğlenge Mehabetim uğur Bizlerde yandırdı Ямле төркеменең вокалисткасы булган Гөлназ Батталова бүген калган кызлар белән Turkvision 2017 бәйгесенә әзерләнә. Милли сайлап алу турларында беренчелекне яулап алган Ямле төркеме август азагында Астанада чыгыш ясаячак икән. Гомумән быелгы җәй Гөлназ өчен сәяхәтләргә бай булачак. Җырчы буларак чыгыш ясау урыннарының географиясын Батталова бу 3 айда шактый гына киңәйтергә исәпли. Мәсәлән, аны Мальтада узачак Сабан туйда зарыгып көтәләр икән. Июль айында тагын бер шикилгә бару планга кергән. Тик кайсы ил һәм анда ни сәбәпле баруын Гөлназ әлегә әйтмәскә булды. Визасы әзер булгач, барлык серләрен дә ачарга сүз бирде ул. Җырчы кызга хәерле имин юллар теләп, хит-парадның 3нче урынына күчәбез. Әгәр салкын сулар акса, сүндереп ушакны басарма, бәлки эссе якыннардан Жέλы пардай күкә ашарма Сынауларға тулы дөнья Үз мақсатыңа сен тугры қал Алда юл ауыр болса да Башқа насаларға ашықма Игіленген шақта барып бара Яңа таңдар алда барыр әзләрді Язгы саф жир булар дава Жил белән мәхәббәт тарала Су якын туфрак һәм һава Һәр вакыт янәшә булалар Могҗизага тулы дөнья Өмөтемне үрә хыялга Алда юл авыр булса да Башканы сойларга ашыгым
Язбахның планнары җәйнең нинди булуына бәйле. Кояшлы булса кызынам, яңгыр яуса өйдә ятам ди. Юк инде шаярам. Илназ Зарыгов Сабан туйларны көтә икән. Күп төрле урыннарда чыгыш ясаячак. Бәлки сезнең якларга да килеп чыгар. Йөрәгемнән кайнар хисләр, ургылы бага ага. Синең өчен генә яшим, шушы якты дөньяда. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Елмаюың кояш нуры, борчуларыма дәва. Әник ялындырган буласың, йөрәккә ясап яра. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Яратсаң син газаплама, пышылда құлағыма. Йөрәк күлгә әйләнә бит, сулар сип ялкынына. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Бүгінгі хит-парадның лидерлары Зинира белән Ризат Рамазановлар да җәйгә зур эш билгеләп куйганнар. Беренчедән, Ризат ягына собага кайтып абызлар ясыйсылары. Икенчедән, Зинира ягы Башкортстанга кайтып веранда төзүчеләре бар икән. Һәм ниһаять, өченчесе иҗади максат. Яңа концерт программасын булдыру. Бергә булганда була ул, бердәмлектә көч диләр бит. Йырып чыгарсыз Алла бирсә. Үпкәлисе дә килгәли, бер-береңә кай вакыт, кай вакыт. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Гаепләр, гаепләр. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә.
Сүзімдә тұрдым, сезне җырчыларыбызның җәйгә булган планнары белән таныштырдым. Күрәсез, берсе дә тик ятырга җыенмый. Афәрин, уйлаган ниятләре тормышка ашсын диясе генә кала. Сез дә җәмәгать хыялларыгызны максатка әйләндереп, үз дигәнегезгә ирешә башлагыз. Без бит булдыра торган халык. Һәммәгезгә дә эшләрегездә уңышлар теләп, мин Айсыл Лерон сезнең белән саубуллашам.